Шорака кунак итеп Фуат абыйның якын дуслары, каләмдәшләре гомер юлын бергә үткән замандашлары чакыртылган иде. Кичәдә изге теләкләр белән бергә истәлекләр дә яңгырады. Әдипнең әсәрләреннән үзекләр укылды, комедиясыннан күренеш тәкъдим ителде. Бик матур хисләр кичерәм. Беркайчан да мин 80 яшькә җитәрмен дип уйламадым. Чөнки тормыш безнең аны уйларлык булмады, бигрәк тә яшь чакта төрле авырулар куалап җиртте шунда. Ләкин менә яшәдек, тырыштык, эшләдек. Бу инде бәхет. Ул инде районыбызның иң хөрмәтле кешеләренең берсе. Аның язмышы, аның театр өчен, сәхнә өчен язган әсәрләре һәрберебезнең йөрәгендә үзенең урынын алды бүгенге көндә. Һәм без аңа бик рәхмәтле. Без чынлап та горурланып, шушыны якташыбыз белән аның изеннән барырга тиешбез. Музыкаль яктан бизәлешкә дә чараны оештыручылар зур игътибар биргәннәр. Мөслим сәнгать мәктәбе укучысы Нияз Мирзаяновның җырларын, лицейның тарих укытучысы Айнур Латыпов башкаруында Фуат Садриев сүзләренә язылган «Биегез, җырлагыз кызлар» җырына тамашачы кул чабып, дәртләнеп биеп утырды. Шулай ук сәнгать мәктәбенең җыр бүлеген тәмамлаган Эльза Хисамиева үзе язган җырларын бүләк итте. Минем кулдан инде бүтән әсәрләре узган аның менән ничә еллар, хәзер минем килгәнгә монда хәзер 49 ел. Шул еллар буе ничә пьеса, ничә роман, ничә повесть, ничә хикәя, ничә мәкалә, бөтен нәрсә минем кул аша үткән. Мин инде аның редакторы да, фотоларын да төзәтәм. Фуат абый инде ул Мөслимнең талисманы, Мөслимнең горурлыгы. Мөслимнеке генә түгел, бөтен Татарстанның, бөтен татар дөньясының да горурлыгы. Шушы авылда яшәп ятып, үзенең сәләтен, үзенең булдыклыгын, үзенең талантын, үзенең иҗат кешесе икәнлеген ул Мәскәүләргә кадәр җиткергән кеше. Җирлегебездә шушындый зур шәхес яшәве язучыбыз белән горурланам. Аңа инде киләчәктә дә иҗатында уңышлар, саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете телим. Фуат абыйны татарның шаулыгы диләр. Бу чыннан да шулайдыр. Гомере буе үзе туып үскән якка тугры булып калган. Һәм туган ягында олуг әдип, шәхес булып яшәгән Фуат абый Садриев белән горурлану хисләрен бу кичәдә катнашкан һәр кеше кичергәндер мөгаен. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.